Милләтебезнең ардаклы улдарын тәрбияләү өчен тәүсиратта мәктәптәрдә спортты үстерү мотлак. Спорт турында һүз йөрөткәндә, уны тик яшьләр өчен генә кирәк дип карарга кирәкмәй. Спорт ул балалар өчен дә, олылар өчен дә бердәй кирәкле шөгыль. Чөнки спорт ул иң яхшы антидепрессант. Спорт ул һәр төрле авыру, сырхадан иң яхшы дава. Физик күнекмәләр менән шөгыльләнгән кеше яман уйдан, гамһезлектән һәм эсе тарту кебек насар гадәтләрдән ары тора. Шулай ук спорт менән дуст булган кеше йөрәк авырулары менән дә авырмай, һимезлек менән дә йонсымай. Безнең ата-бабалар борын-борындан спорт менән дуст булган. Тарихка күз һалсак, без борын һәркемнең каһарман, рухлы, яугир булуын беләбез. Уларның һәркайһы бүгенге 10 егеткә каршы торырдай көскә ия булган. Безгә ана шул онытылган максатты яңадан тиргизергә, башкорт егетләрен көчле заттан булуын исбатларга кирәк. Кайһы бер милләт вәкилләрен табигатьтән шулай көчле итеп яратылган дип уйласалар иһә, үзләрен алдасалар. Бары тик спорт менән даими шөгыльләнү физик көч кенә түгел, рухи ныклыкка ла нигез булып тора. Мисал өчен, 112-нче башкорт кавалерия дивизияһы илебезгә 78 Советтар Союзы герое биргән. Был безнең халыктың илһөяр, көчле, курку белмәс яугир булуын күрсәтә. Без, бүгенге яшьләр, ата-бабаларыбызның рухына тугры булырга тиешбез. Шуңа күрә, егетләр, үзегезне сыныктырырга, физик һәм рухи яктан көчле булырга ынтылыгыз. Әйткәндәй, буның өчен спорт менән шөгыльләнергә, уңышлар казанырга кирәк. Һәм өлгәшелгәннәр менән туктап калмаска. Шул сакта башкорт спортчылары арасында ла Олимпия чемпиондары буласак.